الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة لسائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه البررة الكرام، خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. Ғибадатыбыз, мақтауыбыз, зорлауыбыз бірден бір болған, яуыз болған Аллах Тағалаға хас болсын. Аллаға лайықлы өзінің борышыбыз. Һәм соңғы пейғамбары тоғры қолы Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламға салават шәрифелеріміз һәр дайым ешіп тұрса иде, ұмытмаса иде, салаватны ешір айтырды. Алла рахматы белән бүген җомгабызның сүзе ата-анага карата муамәлә мөнәсәбәт турында булыр. Шулай килеп чыга инде, динебез ата-ананы өйрәтми, балага карата ничек карарга, ничек аны сөяргә, аны яратырга кирәклеген былай да аңлашыла. Ата-ананы былай да ярата. Ана турында сүз дә юк. Монда сөйлисе дә юк. Монда киресенчә мисаллар гына, үрнәк кенә күрсәтергә. Менә шулай тегеләй, монысы тегесе дип. Һәм без әйтәбез, моны Аллаһ Тәгалә шулай үзе бар иткән. Ә менә балага әзрәк исенә төшерергә кирәк. Менә ата-анага шулай эшләргә тиеш. Ата-анага шундый муамәләдә булырга тиеш дип искә төшерергә кирәк. Һәм дә инде кызыклырак, һәм дә кеше аны ешрак, шатлык белән эшләсенгә, әле динебез аны савап белән бәйләп куя. Теге габади гына син тиешле дип әйтми, ә савап белән бәйли. Һәм дә инде шул савап белән кызыктырып, гүнах белән куркыту ул гадәти күренеш. Димәк, безнең табигатыбыз моны таләп итә. Безнең табигатыбыз шундый. Без үзебез генә үз акылыбыз белән моңа барып җитә алмыйбыздыр. Барып җитсәк тә тиешле дәрәҗәдә итәмибездер. Әле бәлки кемдер үз акыл белән барып җитер, ләкин гомум кешелек күләмендә шулай искә төшерергә кирәк. Динебез ата-анага карата муамәләне бик зур дәрәҗәгә күтәрә һәм инде зур гыйбадәтләр белән бер рәткә куя. Һәм дә шул мәшһүр хадистә безне теге намазның бик тә яхшы икәнлеген төшендек. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи сораганнар, иң изге, иң яхшы гамәл инде әйткән вакытында намаз укылу. Ул хадисның дәвамы бар. Дәвамында Аллаһ та Мөхәммәд саллаллаху алейхи әйтә, Аллаһның илчесе, ата-анага изгелек кылу, ата-анага изгелек кылу. Һәм дә без дуа кылганда, сез аны бәлки яттан да беләсездер. Теге гарәпчә белсәгез аны аңлыйсыздыр, белмәсәгез ни. Без әйтәбез, Аллаһумма фир ли ва ли валидайя. Әгәр дә күпрәк санап әйтәбез, Аллаһумма фир лана, я Раббым, безгә гафу итүеңне насыйп әйлә. Вали валидина, һәм безнең ата-анага, һәм безнең ата-анабызга. Димәк, иң беренче чиратта һичшиксез без үзебез өчен сорарга тиеш, ә икенче чиратта кем өчен? Даже бала өчен куймый. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаху куя ата-ана өчен сорарга. Һәм дә ата-анага без изгелек кыларга тиеш. Алар исән чакта да, алар үлгәннән соң да. Булды, тәмам, бетте эш, киттеләр, өстемнән йөк төште дип түгел, әле үлгәннән соң да без сорарга тиеш алар өчен. Алар өчен сорарга тиеш. Кызганычка каршы менә шул кешене югалткач кына аның кадерен беләләр. Инде ата-ана үлгәч, сыкрана инде кеше, назымны, мәхәббәтемне бирә алмадым дип әти-әниемә. Динебез әйтә, ник үлгәннән соң да, пожалуйста, назыгызны, мәхәббәтегезне гәүдәләндерегез дуа белән. Шуңа күрә әти-әниебез исән чагында без Аллаһтан сорарга тиеш. Я Раббым, аларга мәрхәмәтлегеңне бир. Аллаһумма архамһума дип. Инде алар вафат булганнан соң, безнең иң тәмле, иң яхшы, иң кирәкле дуабыз ул: Я Раббым, Аллаһумма фир ли ва ли валидайя дип. Я Раббым, минем әти-әниемнең гөнаһларын гафу ит әле дип сорауыбыз. Һәм дә динебез безнең аңлатуы буенча ата-ана ул шул әти-әни белән шикләнми, безнең ярак һәм якын ата-бабаларыбыз, алар да безнең нәсел нигезе бит инде, без шулардан чыккан, без аларның нәселе. Шуңа күрә кем сорасын алар өчен? Указной мулламы? Указной мулланың үзенең ата-бабасы бар, ул алар өчен сорый. Ә сез үз ата-анагыз өчен сорарга тиешсез. Һәм дә инде
Мәҗлескә баргач, теге кешеләргә санап чыккач, менә ата-анагыз сезгә шундый белән бирде дип, бөтен кеше килешә, бик кыйммәтле, бик кирәкле белән бирде. Ник кайтарасы бар? Ә инде алар исән чагында әле без ничектер матди әйбер белән кайтара алсак, алар бит үлгәннән соң без инде матдә белән кайтара алмыйбыз, шул хәер дугабыз белән кайтарабыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен безгә, менә шул Аллаһ Тәгалә ризалык дигәнне ата-анабызга карата муамәлә аша да кәсеп итәргә. Чөнки әгәр дә безнең әти-әниебез, бигрәк тә әниебез бездән разый булса, Аллаһ Тәгалә бездән разый булыр. Әгәр дә әти-әниебез безгә, бигрәк тә әниебез безгә рәнҗесә, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешеп булмасдыр. Ирешү булса да бик авырга төшәчәк, бик комачаулаячак бу эш безне теге дөньяда. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'анил Карим ва нафa'ани ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурur рахим аль-джавадul карим. Сами'у дуа. Алхамдулилlah ва салату ва салам набийна Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи аджмаин. Алхамдулилlah, нашул ата-анага карата яхшы муамәлә аңладык, кирәклеген. Һәм дә инде дөрес булмас, әгәр дә без бер әйберне әйтеп искә төшереп китмәсәк, үз балаларыбыз өчен дә без Аллаһтан сорарга тиеш. Менә бала ата-анасы өчен сораса, бу ата-анага савап булып ирешә. Бигрәк тә ата-ана вафат булган булса. Ә инде әгәр дә ата-ана үз баласы өчен сораса, бу изге дуа дип саналачак, Аллаһ Тәгалә моны һичшиксез кабул итер дип без күрәбез. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи буенча, ата-ананың, бигрәк тә ананың дуасы һичшиксез кабул була торган дуалар рәтендә. Анда да 3 кешене атый Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям, шуларның берсе ата-ана. Мен дә мәзәксеман әйтәм, мулланы кертмәгәннәр, муфтине дә кертмәгәннәр анда һичшиксез дуасы кабул булып, әмма ата-ана дуа кылса кабул була. Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен, менә шундый Аллаһ Тәгаләнең күрсәтмәләре буенча аның сәбәп һәм нәтиҗә чылбырларын күреп алырга. Без моны былай да аңлыйбыз, төшенәбез, бәлки кемдер төшенмидер, ләкин күпчелек кеше инде аңлый аны. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә менә шулай күрсәтә. Менә шул сәбәп, нәтиҗә дигән төшенчәләр кая яшерелгәнен. Һәм дә без моңа кулак салсак, моның буенча гамәл кылсак, иншалла, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешербез дигән өмөтебез бар. Шуңа күрә дәген ата-ана өчен без сорыйбыз, я Раббым, гөнаһларны гафу ит әле дип, ә балабыз өчен сорыйбыз, я Раббым, аларны изге юлда кыл дип. Бер пәйгамбәрнең мисалы сыман, Аллаһумма җәгальни мин муқимис салати ва мин зуррияти. Я Раббым, мине намаз укучылардан һәм минем балаларымны, зуррия дигәнне әле бөтен нәселгә дә атарга була, һәм минем нәселемне, минем балаларымны, мулаимнан түгел, кызымнан түгел, нәселемне намаз укучыларын кыл дип, кылышы дип без дуа кылырга тиешбез. Шуңа күрә ике тарафка да Аллаһ Тәгалә безгә менә шул ибадат кылу чараларын, мөмкинлекләрен күрсәткән. Алхамдулилlah ва салату ва салам набийна Мухаммад ва алихи ва асхабихи аджмаин. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва али Мухаммад би'адади ман qa'ada ва qam. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва али Мухаммад би'адади ман салли ва сам. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля анбияика вал мурсалин ва ахли та'атика аджмаин мин ахли самавати ва ардин. Ва шурна ма'ахум вархамна ма'ахум. Wa aqimus salat.